Эфирда атна яңалыклары белән хуш исле студияда Гөлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Планшетлар һәм уенчыклар. Бу атнада Алабугада Татарстан Дәүләт Советы рәис урынбасары Татьяна Ларионова булып китте. Алабуга районына Даниядан нәселле таналар алып кайттылар. Алар безнең сыерлардан нәрсәләр белән аерыла? Урамнарны яктырту эшләре 85%-ка төгәлләнгән. Моның белән халыкка нинди уңайлыклар булачак? Бу атнада Алабугага Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова чираттагы визиты белән килде. Ул күп балалы медицина хезмәткәрләре гаиләләренә планшетлар тапшырды. Позвольте, пожалуйста, все-таки вот действительно вас поприветствовать искренне, от души, с удовольствием, потому что наше время, оно действительно показало, что самые настоящие люди, самые замечательные, необходимые люди на этой земле – это люди с медицинской специальностью и профессией. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова Алабуганың медицина хезмәткәрләрен һәм аларның гаилә әгъзаларын әнә шундый җылы сүзләр белән сәламләде. Чара 4-нче гимназиядә үтте. Игелек кыл хәйрия акциясе кысаларында Мәрхәмәт депутатлар берләшмәсеннән ул күп балалы 2 гаиләгә дистанцион уку өчен планшетлар тапшырды. Бу акциягә Алабуганың хатын-кызлар депутатлары да кушылды. Алар әлеге 2 гаиләдә тәрбияләнүче балаларга уенчыклар бүләк итте. Искәртәм, Татьяна Ларионова Адымнар Алабуга проектын кураторлык итә. Шуңа күрә визиты барышында Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары төзелеп килүче полилингваль мәктәпне дә карады. Биредә депутат яңа кабинетларны, спорт залын, ашхана һәм яңа заманча бассейнны карады. Алабуга районына Даниядан югары нәселле сыерлар алып кайттылар. Мир җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятькә Даниядан Галштин токымлы нәсел таналарының беренче партиясе 408 баш терлек кайтарылды. Исегезгә төшерәбез, бу язда Удмуртия инвесторы 2200 башка исәпләнгән сөт комплексы төзү буенча зур проектны гамәлгә ашыра башлады. Яңа фирма Олы Качка авыл җирлегенең Малореченский саласы янында урнашкан. Тышкы кыяфәтләре белән бер дә безнең таналардан аерылмыйлар икән. Ә менә сөтне күбрәк бирәләр ди. Араларында алсу төскә буяп кайтарган маллар да бар иде. Алданрак бузауларга тиешле таналарга Даниядан әнә шундый тамга салып узатканнар. Дания корольлегеннән килгән иммигранткаларны мин дә күреп кайттым. Алар берничә мең чакрым юл үткәннәр. Дания корольлегеннән юл 6 тәүлеккә сузылган. Мондый гадәти булмаган йөккә һәр кайда яшел төс. Шул исәптән таможняда да бу кара чуар Галштин таналары Алабуга җиренә 2 катлы мал ташу машинасында кайтарылды. 408 баш Дания иммигранткалары Мир җәмгыятенең 2200 баш терлеккә исәпләнгән эре терлекчелек комплексына кайтартылган беренче партия булды. Малореченский саласы янында төзелеш эшләрен Удмуртиядан инвестор алып бара. В октябре начнутся первые отелы. Октябрь айында беренче бузаулар булыр дип көтәбез. Барлыгы 2200 тонна булачак. Даниядан алар акрынлап кайтартыла. Безнең тәҗрибәбез зур инде. 2006 елдан бирле эшлибез. Төп производстволарыбыз Удмуртиядә. Анда көненә 65 мең тонна сөт сатабыз. Элита токымлы таналар яңа яшәү урынына килгәч, шунда ук ветеринария хезмәте белгечләренең игътибар үзәгенә эләкте. Ай дәвамында чит ил таналары республикага куркыныч авырулар үтеп керүне булдырмау буенча карантин чаралар комплексы узачак. Чит илдән кайткан мал инде, шуңа күрә без аны принимаем. Кабул итәбез, машиналарын башта дезинфекция ясап кертәбез бу фирмага, территория фирмага инде. Аннары бушаталар, бушаткач чистарталар, өчен тагын дезинфекция ясап, машиналар узатабыз. Бу мал 1 ай буена безгә карантинда була. Куябыз карантинга, bir ай буе без аны исследовать итәбез, контроль итәбез. Бернинди белән общаться итмиләр алар, бернинди мал белән. Шуңа күрә бөтен карантинный мероприятия, то есть исследования на все болезни инфекционные, прививки мы проводим в течение месяца. Һәр хайванның үз шәхси номеры бар. Җитмәсә, махсус чиплары да. Бу аларның шундый үзенчәлекле электрон паспортлары. Белгечләр Даниядан югары сөт бирә торган чит ил таналарының сертификация номерларын тикшерде. Әйтергә кирәк, һәр танада корона яки точ төшерелгән тамга бар. Бу сыйфат стандартын аңлата. Бары тик Дания хайваннары гына шундый үзенчәлекле биркәгә ия икән.
Бу таналарны без инде ярты ел көтәбез. Дөресен әйткәндә, комплексны яңа комплексны 928 башка апрель аенда төзи башлаган идек. Бүген инде күргәнегезчә 90% комплекс әзер. Вакытлы эшләр калды. Бүген таналар кайтты. Безнең өчен инде бу иң мөһим көн дигәндәй. Сыерлар ашауларында рационында обязательно кукуруз булырга тиеш. Чөнки анда крахмал да күп, белок та. Әйтергә кирәк, сөт комплексының беренче чираты 928 баш терлекчелек бинасы төзелеше тәмамлану алдында. Киләсе елда шундый ук сандагы тонага тагын бер терлекчелек фермасы төзеячәкләр. Даниядән чираттагы нәселле 400 баш тона Алабугага сентябрьдә кайтарылачак. Декабрь аенда тагын шул ук санда Гольштин шибәркәйләрен алып кайтачаклар. Гөлназган Ринат Гинятов, Атна яңалыклары. Алабугада урамнарны яктырту эшләре 85%-ка төгәлләнгән. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә яктырту системасын модернизацияләү буенча масштаблы эшләр дәвам итә. Электр шелтәрләрен җирле казна хисабына гына түгел, электр шелтәрләре компаниясының инвестицион программасы хисабына да алыштыралар. Барлык эш төрләренә дә 80 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Техника траншея казый, эшчеләр торба сузалар. Аннан бу торба өченнән кабель сузылачак. Безнең Чоры төркеме килгәндә бригадаларның берсе Тукай урамы һәм Нефтьчеләр проспекты киселешендә эшли иде. Әйтергә кирәк, бу иске электр баганалары казып алыначак. Барлыгы шундый 165 багана исәпләнә. Аларны реконструкцияләү буенча эшләрнең гомуми узынлыгы 7 чакрым тәшкил итә. Коммуникацияләр һәм асылмалы линияләр җир астына яшеренәчәк. Перенесем с этой стороны. Нефтьчеләр проспекты Тугарова урамын, Тукай урамын, Казан урамын тоже эшләдек. ГНБ проколларын һәм башка җир эшләре эшләнелде инде. Җир астында саклырак ята ул. Җир астында берсе дә казып үзмәсә, аңа бер нәрсә бу полиэтилен трубада весь полностью футлярда була. Бер труба эчендә тагын әле һәрбер кабель 50 трубаларда бара. 160 трубага тан 50 трубалар салына. Футляр эчендә була, защитасы әйбәт була. Барлык эшләргә 35 миллион сум акча тотылачак. Тагын 45 миллион сум шәһәр буенча югары вольтлы линияларны реконструкцияләүгә сарыф ителә. Бүген яктырту системасын модернизацияләү буенча эшләр 85%-ка башкарылган инде. Урамнарга яңа ут линияләрен сузу Нефтьчеләр проспектында Үзәк район шифаханәсеннән алып Дуров урамына кадәр, Тугаров урамыннан Тукай урамына, Тукай урамы Нефтьчеләр проспекты кисешеннән КФУ институтына кадәр алып барылачак. Билгеләп үтик, бу участокларда эшләрне 1 августка төгәлләргә планлаштыралар. Гомумән алганда Алабугада яктырту системасын модернизацияләү программасы 2024 елга кадәр дәвам итәчәк. Гөлназган Ринат Гинятов, Алабуга хәбәрләр бүлеге. Тиздән 31 июльдә Корбан гаете. Мөселманнар олуг бәйрәмне үзгә бер дулкынлану белән көтә. Гает намазлары укылырмы? Корбан чалу юласы үтәлә алырмы? Бер чалуга нигез бар. Быел коронавирус чире таралуга юл куймау максатыннан кертелгән шикләүләр гамәлдә булу сәбәпле, беренче олы бәйрәм Рамазан гаетен мәчетләрдә җыелып, гает намазларын укып бергә уздыра алмадык. Шуңа да борчый торган әлеге сорауларны Алабуга районы имам мөхтәсибе Хәлим хәзрәт Шәмсетдиновка юлладык. Хәлим хәзрәт мин аңа шалтыратканда туган Чистай якларында ялда иде. Шуңа әңгәмәне телефон аша яздырдык. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Безнең инде әлхәмдүлиллаһ, иншаллаһ 31 июль көнне безнең җомга көненә туры килә. Алла бирсә, ислам диненең шул иң бөек бәйрәмнәреннән берсе Корбан гаете, Айдул Адха. Иншаллаһ узачак. Алла бирсә. Быел инде менә шушы коронавирус эпидемия сәбәпле менә безнең ураза гаете узалмады, үткәрелмәгән иде. Мөселманнар өчен әлбәттә бу бер төрле сынау булды. Борчылдык. Җыела алмадык шушы зур бәйрәмебезгә. Әлхәмдүлиллаһ, инде Аллаһның рәхмәте белән менә гает, Корбан гаетенә Алла бирсә, без җыелачакбыз, киләчәкбез, үткәрәчәкбез иншаллаһ. Шуңа күрә инде менә безнең Алабуга шәһәре мәчетләрендә Алла бирсә 31 көнне иртәнге сәгать 4-тә гает вәгазы башланачак һәм 5нче яртыда бирсә гаетнең намазы укылачак. Һәм сәгать 5ләрдә инде без Алла бирсә Кур'ан тала башлаячакбыз. Шуңа күрә барлык Алабуга мөселманнарын, иратларны мәчетләргә чакырабыз. Вәләкин мәчеткә килгәндә дә бар үзенең шартлары, шушы гает намазына катнашу шартлары. Менә бүгенге көндә безнең җомга 5 вакыт намазы ничек үткәрелә, ягъни ул маска, перчатка киеп, шәхси намазлык белән һәм метр ярым араны калдырып, дистанция калдырып, үткәреләчәк, укылачак Алла бирсә.
Моның өчен дә мәчетләрдә урыннар әзерләнәчәк, Алла бирсә. Шуңа күрә инде алдан ук менә бу шартлар турында игълан итәбез һәм килгән мөселманнар бу шартларны үтәсеннәр дип сорыйбыз инде. Әйтергә кирәк, бүген Җәмигъ мәчете территориясендә корбан чалырга теләүчеләрнең исемлеген җыю дәвам итә. Әлегә бу исемлектә 70 кеше язылган. Хәлим хәзрәт сүзләренчә, бер сарыкның бәясе уртача 8000 сум. Корбан чалырга теләүчеләр Җәмигъ мәчетенә килеп языла алалар. Инде сарыкларны алып кайтабыз, менә шушы язылган кеше саны буенча. Менә 150 кеше булса, без 150 запас белән 5 сарык булырга мөмкин. Булмаска да мөмкин. Шуңа һәм без бит беренче көн генә итәбез, чалабыз бер көн генә. Корбан чалу 3 көн дәвамында. Ягъни менә 31 июль, 1-2 августлар ул рөхсәт инде. Ягъни бәйрәм көне 3 көн Корбан гаетендә 3 көн чалабыз. Ләкин безнең мәчет тирәсендә без беренче көнне генә чалабыз. Шуңа күрә инде без запас белән бик алып кайтмыйбыз. Киңәш итәбез инде алдан белешергә менә бу чалу мәсьәләсен, язылу мәсьәләсен. Безнең мәчеткә килеп 38909 номеры буенча яки мәчеткә килергә кирәк инде барыбер язылу өчен исем фамилияларны гадәттә кеше килеп языла. Сарыклар безнең инде елда менә бу бөтен ветеринар тикшерүләрне үтәләр. Алар безнең шул көньяктанрак кайта Ставрополь өлкәләреннән, шлятлардан инде аларны инде алып кайттылар. Аларны хәзер алар безнең Татарстанда безгә киләчәк инде шушы Корбан көннәрендә. Ул арада Лабугада Нур мәчете төзелеше тулысынча тәмамланды дияргә була. Искәртәм, Тойма урамында яңа мәчетне салу эшләре 2 ел элек башланган иде. Иске мәчет сүтелеп, аның урынына яңа мәчет төзелде. Аллаһ йорты игәнәчеләр җирле халык акчалары исәбенә салынды. 90 квадрат мәйданлы бу Аллаһ йорты бер юлы 80 мөселманны сыйдыра ала. Өр-яңа Нур мәчете үз ишекләрен дин әһелләренә инде февраль башында ук ачкан иде. Ә менә янәшә территориясе төзекләндерелмәгән иде әле. Һәм менә шушы атнада ул эшләр дә тәмамланды. Нур мәчетендә имам-хатиб Рәшид Шәйхетдинов сүзләренчә, мәчет салуы бер дә җиңел булмаган, шулай да иң авыры артта калды инде, ди ул. Әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер, битте дисәк тә була инде хәзер. Рәхәтләнеп мәчетләребез төзелеп битте. Хәзер менә Корбан гаетләре якынлаша, иншалла Корбан гаетләренә халык килә дип өметләнәбез. Мәчет эшләп тора, гөрләп тора. Мәхәлләгә менә дигән мәчет булып тора иншалла. Менә тирә-ягында машиналар туктый торган урын эшләдек. Яшелчә урын, яшел үсәт үстерә торган урын булды әзрәк. Велосипедлар туктый торган урын булды иншалла. Тиге русча әйтмешле благоустройство дибез мәйдә, шундый хәлләрне эшләттек, Аллаһка шөкер. Искегә тисәң, исең китәр дигәннәр бит. Яңа мәчет искесе урынына салынды. Искәртәм 90-нчы елларда Лабугада мәчет булмау сәбәпле элеккеге барак бинасында шушы Нур мәчетен ачалар. Ул дин вәкилләренә ширек гасыр буе хезмәт итә. Һәм менә 2 ел элек шәһәр җитәкчелеге аның урынына яңаны салу карарын кабул итә. Иң элек иске бинаның бер ягын сүтеп, шунда аш бүлмәсе, бәдрәф, дин дәресләрен өйрәнер өчен бүлмә ясыйлар. Аннан соң гыйбадәт кыла торган олы бүлмәне дә төзеп бетерделәр. Буларга мин вәгъдә иткәннәр, кем 3000 артык акча бирә. Менә списогы, хәзер фотографиялар бар иде, зурны электрига кирәк. Мәчетне төзелгән вакытла. Рәшид Шәйхетдинов мәчет төзелешенә үз өлешен керткәннәрнең исем фамилияләрен кертеп шушындый бер китап та булдырган әле. Кемдер 500, кемдер 3000, кемдер 10, 50 мең бирүчеләр дә булган. Әйтергә кирәк, төзелеш эшләренә якынча 2 миллион сум акча килгән. Матди ярдәм күрсәтә алмаганнар төзелеш эшләрендә кулыннан килгәнчә катнашты. Мисалга, түшәме, диварлары бушка күтәрелгән. Төзелеш материаллары белән ярдәм итүчеләр дә булган. Ярдәм иткән кешеләргә тагы менә элек тә әйткәнем, ярдәм кешеләргә Аллаһның рәхмәте яусын, алар булыштылар. Аларды ярдәме белән мәхәллә җыйган акча белән, bütün акчалар белән канализациясы да менә шәһәр канализациясын эшләде, үз акча белән менә бу бетоннарны да үз акчалары белән, үз мәхәллә садакалары белән бетердек, Аллаһка шөкер. Безнең 31 июль Курбан байрамы, Алла бирсә иншалла, гает намазы укыла. Кешеләр киләләр, маска, перчатка, аннары аралары шу метр ярым буларлык итеп. Әгәр кем сыймый икән, менә бетон площадкада киламлар җәеп тә сыйдырырга мөмкин иншалла. Халыкларны чакырабыз, килсеннәр иншалла. Әйтергә кирәк, яңа мәчет мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен дә яраклаштырылып төзелгән. Ә инде Аллаһ йортының тантаналы ачылуы җәй ахырларына планлаштырылган. Гөлназ Гани, Ринат Геннятов, Атна яңалыклары. Июль җитте, җәй бетте дигән борынгылар. Бетмеши генә торсын әле. Бакчадагы эш муеннан әле. Өлгергәнен урнаштырасы бар, үсә торганын ашыйсы, сирәклисе, саклыйсы, кыскасы эшнең иге-шиге юк.
Тик менә кичләрен бакчада эшләгәндә ширки үзәккә үтә. Аларга каршы сиптерә торган препаратлардан да курыкмыйлар, аларга да ияләшеп беткәннәр күрәсең. Ширки дигәннән коронавирус инфекциясе әлеге бүҗәк аркылы кешегә күчә алмый икән. Галимнәр ширки эшләгәннән соң коронавирус йогу ихтималы хакында аңлатма бирде. COVID-19 инфекциясе ширкиләрнең 3 төрендә үрчи алмый. Галимнәр шундый мәгълүматлар белән уртаклашты. Тикшеренү нәтиҗәләре буенча белгечләр коронавирус ширкиләрнең 3 төрендә үрчи алмый дигән фикергә килгән. Бүҗәкләрнең мондый төрләрендә инфекция хәтта иң экстремаль очракларда да үрчергә сәләтле түгел. Моннан чыгып, кешегә ширкиләрдән коронавирус күчә алмый дигән нәтиҗә ясап була. Ширки башта вирус йоктырган кешене тешләгән очракта да инфекция башка кешегә күчми, диелә тикшеренү материалларында. Яңалыклар ахырында мин диңгез авыруыннан курыкмаган райондашларыбызны, хәрби диңгезчеләрне, морякларны, флот ветераннарын якынлашып килүче хәрби диңгез флоты көне белән тәбрик итәм. Шул исәптән коллегам Максим Бегашевны да. Ул да 2 ел буе Төньяк флотта матрос булып үзенең хәрби бурычын үтәгән. Тыныч тормышта да флоттагыча дус, бердәм булыгыз. Тормыш авырлыклары каршында югалып калмыйча, хезмәттә дә, гаиләдә дә ирләрчә нык басып, матур тормыш алып барыгыз. Сезнең һәр кайсыгызны да барыбыз өчен дә гаять истәлекле булган шушы көн белән котлыйбыз һәм үзегезгә, гаиләләрегезгә иминлек, татулык, сәламәтлек теләп калам. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, көтеп алган җәйге ялларыма китәм. Исән-имин булып, исән-имин күрешергә язсын. Башлар әйләнә. Автоцентр Елабуга – это любые виды обслуживания и ремонта автомобилей «Лада» и других марок. Гражданам, подавшим заявление на получение выплаты по уходу за нетрудоспособными пенсионерами, в случае трудоустройства на работу необходимо срочно обратиться в пенсионный фонд для прекращения выплаты. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11.